Кәрим Тинчурин исемендәге 10-нчы Халыкара заман милли драматургия театр фестиваленең йомгаклау өлеше түгәрәк өстәл артында узды. Бер атна дәвамында төрле театр коллективлары тарафыннан тәкъдим ителгән спектакльләргә карата язучылар, театр әһелләре, тәнкыйтьчеләр, актерлар фикер алышты. Фестиваль Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы, Татарстан Республикасы театр әһелләре берлеге Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры ярдәме белән үткәрелә. Татарстан Республикасыннан һәм Россиядән 12 профессиональ театр катнашты. Дуслык һәм иҗат атмосферасы хөкем сөргән фестивальне катнашучылар үзара тәҗрибә уртаклашу мәйданы итеп кабул итә. Фестиваль быел яңа сулыш алды, чөнки ул заманча драматургия багышланган, заманча хәзерге вакытта иҗат итә торган драматургларның әсәрләре нигездә асылда ята һәм яңа форматлар үзенә яңа аудиторияны да җәлеп итә. Безне иншатландырган момент инде монда бу фестивальдә яшьләрнең залда утыруы һәм яшьләр аудиториясының киңәюе. Аллага шөкер, менә безнең фестивалебез тәмамланды. Аллага шөкер дип әйтәм тагы бер тапкыр. Менә күп артистларыбыз безнең үзләреннән инде багаж алдылар. Күпме драматурглар белән, күпме критиклар белән алар сөйләштеләр, үзләре сораулар биреп, ниндирәк юллардан барырга. Менә бөтенесе bir 100 тапкыр диярлек фестивальгә хәтле булган фикерләре аларның үзгәреп, байып, тагы да алга яңа өметләр белән аяк атларга әзер булдылар.